дуслар, әрдәшләр, без бик шат бүген сезнең белән очрашырга. Безнең өчен шушы очрашу җырлаганда да без шулай җырлыйбыз. Бер күрешү үзе бер гомер, әлбәттә. Безнең инде шушы килгәндә концертларыбызны үткәрдек. Татарстанның районнарда, авылларда, шәһәрләрдә Татарстанны үзеннән күрдек. Ана без барланабыз безнең татарлыгыбыз икәнен. Татар халкы белән шушы матур безне каршы алдылар. Җылы каршы алдылар, тәмле шәйләр ишетеп, тәмле ашлар ашатып. Шундый туганнар кебек рәхмәтләребезне белдерәбез бөтен татар халкыбызга, үзебезнең рухи ватаныбызга рәхмәт. Театрда безнең өчен ул зур бәхет. Рәхмәт сезгә килгән өчен, шундый җибәр каршы алган өчен. Сез экранда күрәсез, минем яңа сборник чыкты. Анда безнең минем җырларым, минем көйләргә язылган. Ул да рәхмәт яусын дип атала. Безнең программада шулай дип атала, рәхмәт яусын. Сезгә рәхмәтләр яусын. Ана без әйтеп татарларда җыр минем дәвамиемнең туган
Илемдә дә. Анда кайттык, анда концерт қойдық. Біз Кабырский районда, аларның ауылларында казаклар клублары чимерилген. Менә безне үзгә Инсән авылында концерт қойдық. Мен шул Девалинның хавасы прям бәхет кеби инде шулай. Как прям татар телен яхшитып менде шундый тулкынлана, Мәскәүдә туып үскән. Рәхәтләндем. Әнә без анда да шу татар халык җырын җырладык. Сезнең дә әдәгез бергәләп татар халык җырын җырлыйгыз. Попури татар халык җырларына. Әйдәгез.
Әдәгіз тағын изге бұрынғы жерлеріптен менің инде яратқан жерім Умырзая татар халық жері. Әдәгіз бірген жері. Өзіміздің түркім білен біз шетелерде ереміз, араб елдерде, қойында болмадық. Біз Турцияларда, Саудовская Аравия, Иранда, Марокко, Тунис, Иордания. Бізге әр вақыт ялан айталар, сіз Татарстаннан. Татарстанда ғана мұсылман бар. Мәскеуде жоқ. Благодарсыздар, біздің халық бізге язады. Татарстан, Түркімен. Mesela Meskede eri, значит, biz Tatarstan, Allah'a şükür. Bana şükür ruhi şerlerimiz münacet de Tatar dilinde, Rus dilinde neşerlerimiz salavatlar bilen, и G'arb dilinde salavat.
шыжырны яздым 20 веке, 20 ғасырда, 20 ғасырда Манара деген жер, ол қайғына бағыларда жерлі, біз аны дилер, бұл біздің мәшіттерінде, біздің мәшіттерінде, біздің Мәскеу мәшіттерінде шол жер, біз аны жерладық, 15 елда Мәскеу мәшіті яңадан тізілді, білесіз, шына бағышлап, шу жердің жерладым, Манара деген жер. Халық сөздері.
Sizga boshqa jirimni tыңлагыз. Мына яздым. Менә турга башлап, яңа җырлардан 11се. Шы сборникта анда бүтән минем җырларым сезнең өчен дип атала. Сезнең өчен. Urmanlarga
держишься лауреат татарского телевизионного конкурса «Татармана» Зульфия Хабибулаева. Біздің түркінде түрлі татарлар. Біз өзіміз Мәскеуде туып өскен татарлар енді. Төпләребез Түбән Новгородның өлкәсеннән, Түбән Новгород өлкәсеннән. Мен яртысы Түбән Новгород өлкәсеннән, яртысы Казаннан. Мен бик шат, менің туганнарым монда отырган. Біз сөйләдем инде, без качан яшь вакытта каршы алайдык. Безнең 30 кеше поезддан ушып та мен аны бер качан да онытмамын. Шундый дружныйлар, шундый кешеләр, яхшы кешеләрбез. Мен бик минем яртысы Казаннан келген. Азык безнең Ставропольда. Мәскәүдә яши, җырлый, бик талантлы безнең җырчыбыз. Каршы алабыз.
Олег Валитов.
laureatı Ratif Galikov. Büyük ataklarım, şunlar da en büyük meriz kayana yürütek, kayana bulsak da Allah'a şükür bir insana bin ölemini, Tatar halkımız, Tatar sallarımız, şıhan dula. Bugün de kazanmak geç, kurucu Rabbi Şeker Musa'da indi. Zaltılı, zor rahmet sizge, işlerinizi taşlap, bizden Allah kıyarı için zor rahmet. Bizim Nişer Tatarları, Tsarlar Süleyevçiler, Tatarlar, Zobura, Tenikler, Tebrikçiler. Yine Kıratla indi Tatarstan boyunca konsertlerle evimiz, biz yüzümüzde bir gün içinde, 6 gün içinde Tatar şekerini ettik. Pazartesiyle başladık. Zor rahmet, şunlardan öyle bir zorlukları bildireriz. Anlatacaklarında bulduk, apaz yaklarında, büyük tav yaklarında, balık lises yaklarında, bütün kaynağı bulsak da avullarda, şehirlerde bizi büyük olarak karşı aldılar zor derecede, zor rahmet bizlerine. Yine bu külüyümde arında bir yüzünün yaklaşımız bula, Seyit Abdülün degen işleriniz de vardı, bu yüzü yazıcı da, yüzükten bazı da yüzükçe da, onun yazgan şiirine bir noturcur, yeşil bir şey degen bir sizge bile gidesin bile. Rahmet. Olcularında, şekercilerinde, ilk mumlucular, meskenlerde de mumlucuları uğraşmak ve tanrıda bir yaratmacılarla
Исламисін алып келдім. Мұны бір жыр. Сен бет бүгін иман келесің. Іштәңіз алады.
Ben Tataristan'ın Alman artist mekası Naila Hadi kanalı. Hayal Medine grupası. Hemen. Ben şimdi konser düşüyor sizce? Biz tutulmadık. Hazır benim jırım Olmaz Fakarim'in sizlerden yazılgan. Biz birge. Şolay mı? Biz birge. Şu yaşta cidden biz
сүзләренә без аны актер Расим Сулеймановичка багышлап язды. Махмуд Ахмедович Канареевка хәзер инде үзегез экраннан карарсыз. Татар генераллары. Заслуженный летчик-испытатель, заслуженный летчик России Ильдус Ирамов. Вот аның турында, үш турында Дәрше жер Назифа Каримованың сүзләренә язылган аэроплан.
görgenizde var. Güller. Nuriye Kızbayeva sizlerle yazılmış. Bizim emin Rus mektepte okudum. Bütün klas olacağım. Rus balalar ikinci klasta. Hazırda tilde minanı Marat Başak'ın hocam. Siz resimde ya kara eli güzeller. Eydeniz bir gençlerin yeri.
Kalfak agzaları, bizim Мәскәүдә uyuşmamız var. Мәскәүдә binanın җитәкчесе. Барыбер Kalfaklı. Bizning bir yigitimiz, onun da tümeti var. Şuşu jir bizning anaga bağışlap, tümeti Rinat Muslimov sizlerine yazılan. Şerifimizni sizga taqdim etamiz. Aylangiz.
hürmetli tamашaçılar, Kozan halkı, Naile Fatihovanың mine şu yanıp turgan dertli jırlары her bir күңелі бізге барып жетті деп ойлаймын. Шулай ма? Шулай. Шынында кіші Мәскеуде генералларны ерли алған кыз Қазанға келіп, әлбәтте Қазан тамашасында шапқадыр кетейін деп білейін. Неше ел шушындай традиция айландырып, Мәскеулердің Қазанда ижад açırdan ұйыштырады. Бұл Қазан сәхнесіндегі түгел, татардың яшаған районларға барып жетті. Ауыллар бойынша дейді. Мен шушындай концертінің есебінен айлы рахмет яусын. Біз Қазан тамашашылар гүмімен дүниедадар конгресс есіміне сіңа өзіне рахмет яусын деп айтасыз келеді. Шынында Мәскеуде сіз нендей тұрмыш барғанын шамалайсыздар. Андағы біздегі вақиғалар анда екілеті-ішлеті қабартыбырақ көрсетілі һәм әлбәтте шушындағы яшеген милләттәшләребез арасында кім генә юк анда. Шулардың барысы белән дә иңгәйин тотышы, алар белән бик гади дәрәҗәдә аралаша ала торган кешеләрнең берсе ул Наилә. Менә генераллар турында җырны язган икән, ул генераллар белән ул һәр вакыт элемтәдә алар белән алар җыелган җирләрдә аларның уртасында чынында Наилә кебек кешеләр ул безнең милләтебезне аның йөрәге, аның күңел җылысын бирә торган менә шушындый кешеләр безнең милләтебезне тота җирләрдә. Мәскәүдә менә Наилә Фатихова ул үзе бит әле җырчыга, ул үзе оештыручы, бик оста оештыручы, безнең күп кенә зур артистларыбыздың тамашаларын, концертларын хәтта Кремль сарайларында оештырган кеше. Ул менә шушы дәрәҗәдә милләтебезне оештыручы да, барлаучы һәм әлбәттә алга таба дәртләндереп алып баручы. Мондый белән татарлар киләди. Татарлар күңеле белән әнә милләтебезне бүтән барлыгы белән Алла итегән кеше. Әлбәттә, Наилә Фатихова ул безгә бүген бүтән милләтебезне бер җиргә җыйнарга, бүтән милләтебезне тупларга ярдәм итә торган шәхесләрнең берсе. Наилә киләчәктә дә шундый милләтнең Мәскәүдәге үзәге булып кал. Анда безнең Марат Башаровларда, анда безнең генералларда, Расим Шүриннарда, Мәхмүд Гараевларда, анда безнең бик зур галимнәр, врачларыбыз, Ринат Акшүриннар менә шушындай бик гади, бик үзен ике халкыбызның ике өлешен Нижгар һәм Казанны бергә берләштергән, монда ут һәм басынкы Казан белән бергә нәрсә килеп чыккан үзегез күреп торасыз. Сәхнәне тутырды, халкыбызның күңеленә барып җитте. Рәхмәт бүтән моңнарың өчен, булганың өчен. Без Ама бүләкләрне биргәли торабыз, менә шушында чыгышлары бик күп булгач, һәр вакыт бүләкне эзләп табуда җиңел түгел, ләкин без аны таптык. Бу юлда Наилә рәхмәт хатын сезгә бөтен Татар конгрессы исеменнән тапшырабыз.
Зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Иванна. Безнең доктор güzel катнаштылар. Нурия